Район мәдәният һарайының Надлы елга халык театры сезонда асып өр яңы премьера әзерләй. Режиссеры Фәймә Акъюлова. Фәймә Минияровна, әйдәгез әле безнең тамашачыларга ошы серде асайык. Кайда, касан, нисегрәк килде һезгә бу уй һәм кемдер катнаша? Надлы елга халык театры быелгы елда яңы составта эшләй башланы бит инде белүегезчә. Һәм Бөек Еңеүнең 75 еллыгына Рафаэль Сафиндың «Кыр казлары» дигән пьесаһы буенча безнең группа спектакль әзерләне. Кызганычка каршы менә адакы авыру дип әйтәйек, коронавирус аркасында без 9 майга был спектакльде сыгара алманык. Сәхнәлә инде. Шуңа күрә менә хәзерге вакытта яй көндәрендә без был спектакльде фильм итеп инде фильм-спектакль итеп төшереп йөрибез. Адагына якынлаша был төшерүләр Күгәрсен телевидениеһы белән берлектә. Шул эшләрдә алып барабыз инде. Кемдер катнаша? Төп рольдәрдә кемдер уйный? Төп рольдәрдә Гали Әбсәләмов, электән үк уйнап йөргән актер бит инде, райондаштар уны бик яхшы беләләр. Шулай ук Резида Исламгулова, менә яшьтәр уйныйлар, Абдрахимовтар, Артур менән Әлия, улар да уйнагандары бар ине бит инде. Мөнирә Тухватуллина яңы безнең асышыбыз инде бик матур итеп уйный. Шулай ук электән катнашкан Юнир агай, Киня Булатов та уйный. Шулай ук яшь асыштарыбыз инде безнең Рәсимә Хайбуллина, Фәйрүзә Ибрагимова, Зәйтүнә Буранбаева һәм Илдус Юнусов бит инде бик талантлы. Илдар агай Рафиковты безнең тамашачыларыбыз элекке спектакльләрдән дә белә. Һәм дә массовый сценалар дип әйтәбез бит инде. Массовый сценаларда күптәр уйнанылар. Барыһы ла бик матур гына коллектив килеп сыкты инде барыһынан да. Сер булмаһа, кайда төшерәһегез был сценаларда? Сценалар инде безнең Морак авылында табигатьтә төшерелә инде һәм Үргә-Мөрсәләй авылында өй исендәге сценалар Үргә-Мөрсәләйдә төшерелә. Менә кыска гына әйтеп үтегез әле, нимә турасында буласак? Бөек Еңеүнең 75 еллыгына арналгас һугыш тематикаһы инде был спектакльдең бик тәрән мәгънәле һәм бына унда әйтеп үтәйек инде 41-нче ел, 44-нче ел һәм 68-нче елдар һүрәтләнә инде. Ярар, без дә тамашачылар белән бер рәттән һездән ошо фильмды көтеп калабыз. Эшегез уңышлы тамамланһын һәм быел экрандарга сыгыр дигән өметтә калабыз. Зур рәхмәт. Батенькаһы, лаковый. Дигәннәре яратмаһа, башкалары готовы. Сегодня, 22 июня, Герман һугыш ачкан. Ага, кыйгак кат кыскыра. Әллә бер кат адашып калды микән? Кана, тутайымсы әле үзен. Кешенең өмөтен өзүләндә яманрак нәмә юк. Без был хатты бирмәбез. Бирһәк бит, оның йөрәге ярылыр. Мин Әлфияне үземнең кызым кеүек итеп тәрбияләп үстергем килә. Бик үтенеп карагас, кызганым инде. Шуңа әйтмәдем кызым. Мин монда. Гел. Күлдә карап кимәһәм, күлдә карап киләем әле. Гел.